Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга тобай кайбер темалар турында. Кызгылт сары төс урынына зур сыйдырышлы зәңгәр автобуслар шәһәр маршрутларында яңа Нифас автобуслары йөри башлады. Чаллыда шәһәрне кардан чистарту эшләре дәвам итә. Кар белән коммуналь хезмәтләр ничек көрәшә? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 273 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 17 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 34728 очрагы билгеле. Аларның 27406-сы терелгән, 183-се узган тәүлектә. Коронавируска каршы вакцинация ясарга ярамаган татарстанлыларга QR-код бирәчәкләр. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының баш эпидемиологы, иммунопрофилактика буенча белгече Дмитрий Лопушов әнә шундый белдерү ясады. Документны кәгазь яки электрон вариантта алырга мөмкин булачак. Метатвотлы QR-код дәүләт хезмәтләре порталында булачак. Әмма система 2022 елның февраленнән эшли башлаячак. Татарстанда QR-кодларны 22 ноябрьдән калырга мөмкин булачак. Тик әлегә кәгазь вариантта гына. Татарстан Республикасы дәүләт хезмәтләре порталы аша балалар бакчаларына керү өчен гаризалар кабул итү һәм тикшерү сервисы вакытлыча туктатылды. Бу хакта Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгында хәбәр иттеләр. Хәзерге вакытта элек бирелгән гаризаның статусының Россия Федерация дәүләт хезмәтләренең бердәм порталы ярдәмендә тикшерергә, гаризаны шунда ук Мәгариф бүлегенә яки күп функцияле үзәктә бирергә мөмкин. Балалар бакчаларында урыннар гаризада күрсәтелгән тиешле керү датасы нигезендә бүленә. Кызгылт сары төс урынына зур сыйдырышлы зәңгәр автобуслар. Шәһәр маршрутларында яңа Нифас автобуслары йөри башлады. Сүз түбән идәнле 21 автобус турында бара. Билгеләп үтик, бу максатларга 234 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Шәһәрдәшләр яңа автобусларны ничек бәялиләр? Лилия Гатина ачыклады. Мәскәүдән шәһәргә тапшырылган лиязлар Чаллы урамнарында март айында ук йөри башлады. Сентябрь башында шәһәргә Нифазларның яңа партиясы кайтты. Техник тикшерү һәм документлар рәсмиләштерелгәннән соң автобуслар маршрутка чыкты. Иркен. Рахатланып керәсең, рахатланып утырасың. Җыламысың? Әле салкын булганы юк, бик әйбәт. Әле туңыйбыз. Миңа бик шый яңа автобуслар хәзер күбрәк булсын дип телим инде. Алдагы көннәрдә дә шулай күбрәк булсын инде. Кичәгедән бирле күреп торам, менә социаль челтәрләрдә бик күп безнең Чаллыда яшәүчеләр автобуслар чыкты диләр инде. Кемдер аларның нинди булачагын, кайсы проспекттан йөрячәген сорыйлар бит инде. Кызыксыну көчле икән күреп торам. Һәм менә үзем дә шул автобусларга утырып карыйсым килә. Тыштан караганда бик матур үзләре, төсләре дә матур, ничектер яңа, алар ялтырап тора. Менә әле ишеттем, алар җылы икән дип. Ансы бик яхшы инде менә кышка каршы. Яңа автобус 111 пассажирны сыйдыра, анда 29 утыру урыны бар. Транспорт шулай ук автомат тапшырулар тартмасы һәм пневмоподвеска белән җиһазланган. Нифас халыкның әз хәрәкәтләнүче төркемнәре өчен җайлаштырылган. Ну как не комфортно? Конечно, комфортно. Новые же. На новые, в Африке новые. Так что, отлично. Ну они легкие в обращении пока. Мы привыкли к ним. Сейчас вот к этим привыкать надо. Әлеге автобуслар 22 маршрутта гына йөри, тик чаллылар яңа транспорт шәһәрнең башка проспектларында да пәйда булыр дип өметләнә. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда шәһәрне кардан чистарту эшләре дәвам итә. Соңгы көннәрдә явым-төшем күп булды, урамда минуслы температура саклана, юлларда бозлавык. Кар белән коммуналь хезмәтләр ничек көрәшә? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Кар катламы Чаллыда әле узган атна ахырында гына барлыкка килсә дә, юлларны инде бозлавык каплады. Коммуналь техника шунда ук шәһәр проспектларына чыкты. Барлык автомобиль йөртүчеләр дә җәйге резинаны кышкыга алыштырырга өлгермәгән. Шуңа күрә бу машиналар хәрәкәтен катлауландырды. Переобули колеса на зимние? Не за что. Нет еще? А как бы дискомфорт не вызывает гололед эти последние дни? Собираюсь вот как раз. Сегодня собираюсь. А как вообще на дорогах сейчас комфортно? Ну, на дорогах грязь. Вон, сегодня тает, вчера холодно было. Машина. А где-то не встречали то, что слишком сильно гололед, или может где-то снег не убирает? Ну, гололед. Везде гололед. Я был сегодня на Мира, на Московском. Нам чисто, все нормально, все хорошо. А вот на местных дорогах, допустим, как здесь? Вот. Не знаю, с чем посыпать может надо. А как вообще, по-вашему, коммунальные службы справляются, нет? Вообще работу свою выполняют?
Да вот же, вот тротуар, вот не почищено же, там гололед. Вот. Все нормально. А вот то, что Прекрасно. гололед, снег местами не чистят. Вот до этого не убрали этого снега. И засыпано было это смесь. А нигде не сталкивались с какими-то проблемами? Нет, такого нет. То есть, по-вашему, коммунальные службы, в принципе, справляются? Нормально. Бүгінгі күнде шәһәрдә 60 берәмлек техника эшләй, кар чистарту машиналары проспектларны чистартуга җәлеп ителгән. Моннан тыш тракторлар җирле юлларны һәм тротуарларны чистарта, юллар реагентлар белән эшкәртелә. На сегодняшний день производится очистка вдоль обочины, очистка остановочных карманов, заездов, выездов. Убирается вал, который остался после прохождения автоколонны. Во избежание гололеда на сегодняшний день производится пролив реагента по всем участкам проезжей части. Татарстан гидрометеорология үзәге мәгълүматлары буенча республика атна ахырына кадәр тотрыксыз һава торышы саклана. Чәршәмбе көне җомгага кадәр кар көтелә. Төнлә һава температурасы 16 градуска кадәр төшәчәк. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кыш янәшәдә, димәк җылы киемнәр турында уйларга вакыт. Суыкта уңайлы кием салым гына киеп калмыйча, матур һәм затлы да күренергә була. Бу эштә инде Экспо-Камада ачылган тун һәм мех әйберләре күргәзмәсе ярдәм итәчәк. Матур мех, югары сыйфат һәм төрле өлчәмнәрне сайлау мөмкинлеге, мутон чәшке тун, трансформерлар, дубленкалар һәм бүрекләр, үтемле бәяләр. Бу киемнәр иң таләпчән сатып алучыларны да битараф калдырмаячак. Выбор большой, ассортимент большой. Можно выбрать. Шубы представлены разных моделей, разной расцветки и красивый подклад. И, ну, что мне нравится еще, цены очень приемлемые. Мех әйберләре Пятигорскның әйдә баручы җитештерүчеләреннән тәкъдим ителгән. Һәр сатып алучы яңа тун сатып алу белән бер рәттән искесен тапшыра ала. Идет акция «Старая на новое». До 15 тысяч принимаем старые шубы при покупке новой. Также можно и мутоновые шубки приносить, и дубленочки. Туннарны Экспо-Кама күргәзмәләр үзәгендә иртәнге 9-дан кичке сәгать 6-га кадәр сатып алырга мөмкин. Ярминкә 27 ноябрьгә кадәр эшли. Ә мин сезнең исегезгә төшерәм. Шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Кадровый центр «Работа России» в рамках решения жизненной ситуации предоставляет гражданам длительно неработающим комплекс услуг. Содействие в поиске работы, помощь в заключении социального контракта, помощь при составлении резюме, профессиональная ориентация, психологическая поддержка, социальная адаптация, направление на профессиональное обучение.